Әгъузу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, инде бүген сөйләшеп китербез, Аллаһ насыйп итсә, Мөхәррәм ае турында һәм Мөхәррәм аенда булган Гашура көне турында. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, чыннан да безнең мөселман календаре буенча яңа ел, яңа аебыз керде. Ул да булса 1438 елның Мөхәррәм ае башланды. Мөхтәрәм кардәшләр, моннан 1438 ел элек Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Мәккә шәһәреннән Мәдинә шәһәренә күчте. Ләкин ул Мөхәррәм аенда күчмәде, күчте Рабигъул әүвәл аенда. Рабигъул әүвәлнең 12нче көнендә. Әмма Умар ибн Хаттаб радиллаһу анһу вакытында шушы һиҗри календары кертәләр һәм календарны керткәннән соң айны Рабигъул әүвәл аеннан түгел, елы һиҗри елы булса да, күчкән ел булса да, елның башын саный башлыйлар Мөхәррәм аенда. Чөнки гарәпләр ай башын саный торган булалар Мөхәррәм ае белән. Шуңа күрә дә инде ул Мөхәррәм ае керсә дә, әмма һиҗри елы булса да, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең күчкән ае ул түгел, Рабигъул әүвәл ае. Мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә һиҗрәт турында күп сөйләргә була, һәм аның әһәмияте турында күп сөйләргә була. Ләкин шулай да без мөселманнар үзебезнең нинди айда, нинди елда яшәгәнебезне дә онытмаска тиешбез. Бу гафу ителә торган хата түгел. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм һәр вакытта да безгә башка милләтләрдән, башка кавемнәрдән һәм диннәрдән аерылып торырга кушты. Һәм без аерылып торабыз да. Аерылып торабыз да. Безнең баш киеме белән, безнең сакал үстерү белән. Элек бөтенесе сакал үстергән, ләкин мыекларын кырмаганнар. Без мөселманнар мыекларны кырабыз. Элек бөтенесе чапан кигән, без аны шулай бит тышкы яктан билбау белән урамыйбыз. Элек кешеләр йөзек киеп йөргәннәр, ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм кирегә куша йөзекне, көмешне. Һәм билгеле бер балдакка, билгеле бер бармакка шулай бит. Мәсәлән, ул бронза, бакыр я булмаса анда тимер, алтыннан эшләнгән йөзекләрне шулай ук киңәш итми кияргә. Чөнки ул башка халыкларга кушарга тырышу дип атый. Менә шулай итеп мөселманнар һәр вакыт аерылып торырга тырышалар. Һәм Умар ибн Хаттабка радиллаһу анһу елны кайсы вакыйгадан санарга соң дигән вакытта бик күп тәкъдимнәр килә. Берәүләр әйтә, әйдәгез, элекеге мәҗүсиләр календарын дәвам итик ди. Берәүләр әйтә, шушы ел фасылларына карап һәм башкасы. Әмма Умар радиллаһу анһу булар берсе дә ислам диненнән түгел дип, аларның бөтенесеннән дә баш тарта. Һәм Али ибн Абу Талиб радиллаһу анһу киңәш итә, һиҗрәт шушы календарны һиҗрәттән алырга. Һәм әлбәттә бөтенесенә дә ошый, чөнки бу мөселманнарга гына хас вакыйга була. Башка халыкларга хас вакыйга түгел. Һәм әгәр дә мөселман кешесе үзенең нинди елда һиҗри буенча һәм нинди айда яшәгәнен белмәсә, димәк ул ислам диненең принцибыннан киткән була. Ягъни башка халыкка, башка дингә охшамау принцибыннан. Чыннан да бит урамда тотып сорасаң мөселманнан, хәзер безнең нинди ай дип, нинди көн дип түгел, нинди ай дип сорасаң мөселман календары буенча, ул аны белмәскә мөмкин. Я булмаса, әгәр дә нинди ел дип сорасаң, шундук бөтенесе әйтеп бирә алмый шулай бит. Ә бит без белгән менә шушы ел 2016 ел, ул бит шулай ук дини ел, дини календардан алынган. Аның бит дәвамы бар. 2016 год от Рождества Христова. Ул бит бәйле Гайса алейхиссәламның туган көненә шулай бит. Һәм шуңа күрә дә без инде һиҗри календарының да ничәнче ел икәнен, нинди ай икәнен әлбәттә белеп торырга тиешбез. Шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, ел башы булганнан соң әлбәттә инде бездә яңа елны бәйрәм итү дигән нәрсә юк. Чыршылар, гирляндалар, мөселман кыш бабайы, хәтта кыш бабай булай да мөселман инде ул чапаннан йөри, чапаннан йөри, сакалдан йөри шулай бит. Гел бүләк белән йөри, сөннәт бүләк бирергә шулай бит. Таяк белән йөри. Таяк белән йөрү шулай ук. Сөннәт. Бездә андый нәрсә юк. Ләкин ел юк дигәннән, яңа елны бәйрәм итмибез дигәннән, без аңа игътибар итмибез дигән сүз түгел. Һәрбер әлбәттә кеше үзенең тормышында билгеле бер нәтиҗәләр ясарга тиеш. Мәсәлән, бер период үтте, бер ел үтте, бер ай үтте анда. Ул ниндидер бер нәтиҗәләр ясый. Нәрсә эшләдем, нәрсә эшләргә кирәк, нәрсәне үзгәртергә кирәк. Һәр барчасы да буларның мөхтәрәм кардәшләр безгә тормышыбызны тәртипкә китерергә ярдәм итә. Хәтта Коръәндә дә әйтелә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим, хасибу анфусакум хатта ан тухасабу. Үзегезне
Хисап кылыгыз ди, сезгә хисап кылынганчы ди. Ягъни хисап кылу нәрсә ул? Артыңа борылып карау. Борылып карыйсың. Туктале, мин нәрсә эшләдем соң? Мин нинди кеше соң? Минем нинди эшләрем бар? Бәлки эшлисе эшләячәк, яки эшләргә тиешле булмаган гафу тенәсе, зәтәсе әйберләрем бардыр дип, үз-үзебезгә, мөхтәрәм кардәшләр, без хисап бирергә тиешбез. Һәм хәтта Омар ибн Хаттаб радиллаһу анһу әйтә, кеше һәр төн сайын үзенә хисап бирергә тиеш. Ягъни көн үтә, кич белән ул үзенә хисап бирергә тиеш. Бүген көнем ничек үтте? Мин нәрсә эшләдем? Нәрсәләргә ирештем? Менә шушындый хисапны бирергә тиешбез. Һәм дә ки, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде менә шушы хисап биргән вакытта без уйлыйбыз бер көн турында. Бөек бер көн турында. Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. Куркыгыз, тақва булыгыз шул көннән ди Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ янына киләсе көннән ди. Шул көн турында уйлагыз ди. Иң мөһим көн безнең гомеребездә ул Аллаһ Тәгалә янына киләсе көн. Менә бу шулай бит. Моннан да мөһимрәк көн юк. Бу көнне беренчедән без бер вакытта да яклап кала алмыйбыз. Бездә ул көнне без булачакбыз, һеч шиксез. Беркем дә килмичә калмый, һәм шуңа күрә бу көнгә әзерләнергә тиешбез. Бу көнне нәрсә була? ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ. Һәр бер җан да үзе эшләгәнне алачак ди, һәм беркемгә дә зулым кылынмаячак. Әгәр дә мәсәлән сугыш була икән, менә бик бөтен дөнья сугышы булды шулай бит. Икенче бөтен дөнья сугышы булды. Ватан сугышы булды. Анда орденнарны ничек бирәләр? Анда күп очракта, мөхтәрәм кардәшләр, кешенең милләтенә карап орденнарны биргәннәр. Мәсәлән, татар кешесе икән, татар кешесенә урыс кешесенә караганда 2 тапкыр күбрәк сугышырга туры килә. Йолдыз алырга, орден алырга, я булмаса герой булырга. Ә күбесенә хәтта бирмиләр ди. Әйтик, Рейхстагка беренче булып флаг куйган кеше кем? Татар кешесе, ләкин татар булганга күрә аны алып аталар да кем була? Грузин белән урыс кешесе куя, шулай бит. Егоров белән Кантария куялар. Чөнки ул сәяси яктан дөрес була ул. Анда шулай. Хәтта карыйлар да, шуннан соң караганнан соң кемнәр герой булганда, чукчалар булмый анда герой. Тагын әллә кемнәр булмый, Сталин ничә балар булмады ди. Ну-ка срочно миңа табып китерегез, герой ясарга бер ике чукчаны ди. Пожалуйста, аннан соң аларга герой булып бирәләр. Бу сугышларда шулай эшләнә, мөхтәрәмләр. Ул бездә генә түгел, ул башка бөтен нәрсәләрдә шулай ул. Ләкин кыямәт көнендә алай булмаячак. Ла юзламун, ягъни кеше нәрсә эшләгән булса, шуны алачак. Тиешле икән аңа җәза, җәза тиешле була. Савап тиешле икән, савап тиешле була. Ла юзламун. Ягъни беркемгә дә артыгын бирмиләр, һәм кимен бирмиләр, тиешлесен бирәләр. Хәтта кеше шакката үзе дә карале дип китабын алгач, монда бөтенесе язылган ди. Зурысы да, кичесе дә, вагы да, иресе дә. Менә шуңа күрә шушы көн, мөхтәрәм кардәшләр, безнең өчен иң бөек көн, һәм шул көнгә без әзерләнәбез, һәм шушы көнне, мөхтәрәм кардәшләр, без шушы көннең хисабына әзерләнә торган вакытыбыз. Һәр бер яңа ел, яңа көн шушы көнгә әзерләнү буларга тиеш безнең өчен. Мөхтәрәм кардәшләр, ислам динендә бар мөбарәк айлар яки мөбарәк көннәр. Мәсәлән, Рамазан айы. Монда шиксез айларның султаны шулай бит. Яки Зилхиҗҗәнең беренче 10 көне. Без аның турында сөйләшеп киткән идек. Гарафа көне, Җомга көне, шулай бит. Көннәрнең султаны Җомга көне. 2 Гаит, Ташрик көннәре. Әлбәттә, булар бөтенесе дә бар. Әмма моның өстенә шулай бит безнең бар Гашура көне дә. Гашура көне мөселманнар өчен шулай ук бәйрәм көне һәм шулай ук кадер күрсәтә торган якын көн. Шуңа күрә без моны онытмаска тиешбез, һәм дә ки Гашура көнен булай гына үткәреп җибәрмәскә тиешбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям Мәдинә шәһәренә күчкәч, күрә ки яһүдләр ураза тоталар Гашура көнне. Мөхәррәм айның 10нчы көнендә. Һәм ул сорый: "Сез нишләп ураза тотасыз бу көнне?" дигәч, яһүдләр әйтәләр: "Аллаһ Тәгалә шушы көнне безне дошманнардан коткарды" ди. Һәм без шушы көнне зурлап ураза тотабыз. Икенче бер риваяттә, Муслимның китабындагы риваятында килә, шушы көнне Аллаһ Тәгалә Муса алейһиссәламны Фиргавеннән коткарды ди. Һәм шуңа күрә без бу көнне ураза тотабыз дийләр. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Сезгә караганда без Муса алейһиссәламны күбрәк зурлыйбыз" ди, һәм без дә бу көнне ураза тотабыз.
Шул көннән ураза ваҗиб була. Ашура көнендә. Рамазан уразасы фарыз булганнан соң ул сөннәткә әйләнә. Һәм мөхтәрәм кардәшләр, без әйтәбез бит, мәсәлән, дүшәмбе көнне, пәнҗешәмбе көнне ураза тоту сөннәт дип. Ләкин шәригать буенча ул сөннәт түгел, ул нәфил. Сөннәт ураза бары тик бер генә. Ул Ашура көне генә. Фарыз уразасы бар, Рамазан айыныкы. Бар сөннәт уразасы. Сөннәт уразасы, мөхтәрәм кардәшләр, ул бер генә. Калганнары нәфил. Дүшәмбе көн нәфил, Гарәфә көне нәфил, пәнҗешәмбе көн нәфил, бөтенесе нәфил уразасы булып санала. Нәфил дип атала. Шәригать буенча аның исеме шулай. Без аны сөннәт дип атыйбыз инде булай, чөнки без нәфил белән сөннәт арасында кайвакытта аерма күрмибез. Ләкин сөннәт дип шәригать буенча атала бары тик Ашура уразасына гына. Ашура көне уразасына гына. Менә ул, мөхтәрәм кардәшләр, шуның өчен дә шулай ук өстенрәк тора башка уразаларга караганда. Кайбер риваятләргә караганда, мөхтәрәм кардәшләр, Гайса алейхиссалам шулай ук бу көнне ураза тоткан. Чөнки Гайса алейхиссалам кем соң ул? Гайса алейхиссалам үзе әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва мусаддиқан лима байна ядайя мин ат-таурати ва ли ухилла лакум бa'да алladhi harrama алейкум. Мин килдем ди, Гайса алейхиссалам әйтә, Тауратта булган бөтен кануннарны раслап ди. Ягъни мин Тауратка каршы килмим ди. Тауратны раслыйм ди, Гайса алейхиссалам әйтә. Ул гына түгел, сезгә тыелган әйберләрне рөхсәт итәр өчен килдем ди. Мәсәлән, Яһуд динендә тыелган әйберләр бик күп. Бик күп. Христиан динендә тыелган әйберләр әзрәк. Гайса алейхиссалам килә яһудләргә тыелган әйберләрне рөхсәт итәр өчен, чөнки алар үзләренә тыя башлыйлар аны. Үзләренә хәрам кыла башлыйлар. Безнең татарларда да шулай бит. Татарларда намаз уку мәҗбүри булмаса да, ашта кәллә киеп утыру мәҗбүри. Шулай бит инде. Ул все уже фарыз ул. Кәлләң булмаса, түбәтәең булмаса, ул син причем ул инде булырга тиеш, кара булырга тиеш. Шулай нәм мондый түбәтәй киеп килсәң, ашка син шарлатансың, мулла түгелсең, шулай бит. Менә аларда да шулай, кайбер нәрсәләр шулай бит инде фарызга әйләнеп, кайбер нәрсәләр хәрәмгә әйләнгән була. Һәм Гайса алейхиссалам буларны төзәтергә килә. Һәм димәк, әгәр дә ул Тауратны раслап килгән икән, Муса алейхиссаламның эшләгән эшен дә эшләгән. Ә Муса алейхиссалам бу көнне, Ашура көнне ураза тоткан, мөхтәрәм кардәшләр. Икенче бер риваятка караганда, гарәпләр дә бу көнне ураза тоталар. Әле ислам диненә кадәр җаһилият чорында гарәпләр Ашура көнне ураза тота торган булганнар. Ни сәбәпле? Сәбәбен ике төрле әйтәләр. Берсе әйтәләр, Ибраһим алейхиссаламнан бу көнне ураза килгән дип. Ягъни хәтта Ибраһим алейхиссаламнан шушы көнгә кадәр килгән Ашура көнне ураза тоту. Икенче бер риваят буенча алар моны яһудләрдән карап эшләгәннәр. Чөнки Мәккә, Мәдинәдә яһудлар да, шулай бит яшәгән христианнар да алардан карап эшләгән дигән риваятлар бар. Ләкин нәрсә генә булса да, мөхтәрәм кардәшләр, Ашура көнен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям зурлаган, аңа кадәр булган пәйгамбәрләр зурлаган. Хәтта ул вакытта үзләрен бер дингә дә каратмаган мәҗүсиләр дә шушы көнне зурлаганнар. Шуның өчен дә без дә, мөхтәрәм кардәшләр, шушы көнне зурлап ураза тотарга тиешлебез. Быел инде ул Ашура көнне туры килә, 11 октябрьгә. Без шулай итеп, 10-сы 11, 12-се 3 көн тотсак хәерле була. Я булмаса 10-сы 11, булмый икән 11, 12-се тотсак хәерле. Чөнки Ашура көнне үзе бер генә көн, 10-11 генә ул, ләкин без яһудлардан аермалы буларак тагын бер көн истәп тотабыз. Аларга охшамас өчен. Әйткәнебезчә, ислам диненең принцибы башка кавемнәргә, халыкларга охшамау. Үзеңнең шулай бит инде үзенчәлегеңне күрсәтү. Инде иншаллаһ рус телендә сөйләп китербез. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о месяце Мухаррам и о большом дне в этом месяце. Это день Ашура. День Ашура переводится как 10-й день, от слова Гашара. Значит, день Ашура, он приходится на 10-й день месяца Мухаррам. Мухаррам — это первый месяц в мусульманском календаре. Соответственно, у нас сейчас январь по этому календарю, да? Соответственно, у нас 10 дней праздников, 10 дней похмелья, пьянства. Но, альхамдулилля, мусульмане не такие у нас, альхамдулилля. Поэтому мы немножко по-другому празднуем. Каждый наш праздник,
он нужен для того, чтобы приближаться к Аллаху Субханаху ва Тааля. И чтобы Аллах Тааля дал нам объединение среди семьи и среди мусульман, среди друзей. Наша цель в этом – объединяться вокруг религии, вокруг Корана, вокруг Сунны. И поэтому праздники, что мы делаем? В праздники мы делаем благие, хорошие дела. Это ураза, выстаивание ночных молитв, это садака и другие благие дела. Даем подарки, ходим друг к другу в гости. Это все приближает нас к Аллаху Субханаху ва Тааля. Месяц Мухаррам – один из 4 запрещенных месяцев. Запрещенных, то есть в этот месяц нельзя проливать кровь, враждовать. Даже кровная месть в этот месяц запрещается. В эти месяцы запрещается. Но тем не менее, дорогие друзья, даже во многих мусульманских странах в этот месяц и в другие, в Зуль-Хиджа, и Зуль-Ка'да, и даже в месяц Раджаб, к сожалению, кровь проливается, война не останавливается. Это никого не останавливает, к сожалению. Но тем больше грех. Тем больше грех. Если ты не знаешь, в какое время, в каком месяце ты живешь, и враждуешь в этот месяц, и в этот месяц ты еще с кем-то пререкаешься, то в этом случае и грех за это будет больше. Дорогие друзья, когда пророк Мухаммад ﷺ прибыл в Медину, он увидел, что иудеи Медины держат уразу 10-й день Мухаррама. 10-й день Гашура, получается. И он спросил, почему вы это делаете? И они сказали, что они держат уразу в этот день, потому что Аллах Субханаху ва Тааля спас Мусу, алейхиссалям, от фараона и врагов. И таким образом пророк ﷺ сказал, что он еще больше возвеличивает Моисея и мусульмане, и поэтому тоже будут держать в этот день уразу. Дорогие друзья, здесь мы видим толерантность. Нам же много сейчас говорят о толерантности. Но на самом деле толерантность как раз есть в исламе. Когда мусульмане не просто закрывают глаза, что есть другие религии, даже признают эти религии. В Коране сказано «Ля нуфаррику байна ахадин мир русули». Мы не делаем различий ни перед одним из пророков. То есть, будь то Моисей, Иисус, Давид, Соломон, Авраам, Исмаил, кто бы они ни были, они все пророки одинаковые. Мы должны их любить и верить в них одинаково. В отличие, например, от других религий. Некоторые религии вообще не признают, например, другие. Даже мы себе допускаем мысль, что Будда был пророком для своего народа. Даже мы эту мысль допускаем. Мы не говорим, что он был язычником, плохим человеком, заблудил свой народ. Мы допускаем даже, что он был пророком, и, возможно, последователи сами потом начали грешить и поклоняться в него самого. Даже это допускаем. Поэтому ислам – это и есть толерантность. Действительно. И мы видим, как пророк Мухаммад ﷺ в этот день сказал, мы тоже будем держать уразу. Разве это не понравилось бы иудеям? Конечно. Они удивились, как это? Вот пришел народ, совершенно другая религия, да? И они сказали, что они будут праздновать наш праздник. День Ашура для иудеев – это очень большой праздник. Также, дорогие друзья, мы видим, что пророк Мухаммад ﷺ является одним звеном в цепи пророков. То есть он сказал, я продолжающий работу этих пророков, Моисея, Иисуса, соответственно, и я. Это логическая цепь, которая завершилась на посланнике Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, который называется Хатимуль Анбия, то есть завершающий пророчество. На нем это остановилось. Все, что было до пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи, таким образом мы признаем и видим из этого события. Мы видим, что действительно идет толерантность, как бы понимание. Но тем не менее мы должны отличаться от других народов и религий. Иначе мы потеряем свою идентичность. Ведь любой народ и любая религия, они заслуживают идентичности, и они имеют на это право. Поэтому пророк Мухаммад ﷺ сказал, чтобы отличаться от иудеев, мы будем держать день Ашура и один день до него или один день после него. Или же 3 дня. Не один день, как у них, да, или же 3 дня. Вот так, дорогие друзья, мы признаем, но в то же время
и выделяемся. Это идеальная формула. Идеальная формула, потому что сейчас люди не могут понять, что такое толерантность, как нужно себя вести. Признавать, не признавать, любить, не любить, дружить, не дружить и так далее. То есть люди не понимают, либо слишком глубоко уходят, либо вообще начинают враждовать. Пророк Мухаммад ﷺ дал нам такую идеальную версию. Даже арабы до того, как приняли ислам, держали уразу. По одной из версий, которую сказал Икрима ибн Абу Джахль, рады Аллаху анху, он сказал, что арабы до ислама сделали очень большой грех. Какой не уточняется. И тогда, чтобы смыть этот грех, им посоветовали держать уразу в день Ашура. И с тех пор они держали пост в день Ашура. По другой версии, они держали этот пост еще от Авраама, от Ибрахима алейхиссалям, по его завещанию, по его сунне. Потому что были среди арабов и те, которые продолжали религию Авраама, единобожие, были ханифами, единобожниками, как пророк Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям и как Абу Бакр рады Аллаху анху. Они идолам никогда не поклонялись. Они держались религии Ибрахима алейхиссалям. Дорогие друзья, сам пророк саллаллаху алейхи говорит: «Афдалю сиями ба'да Рамадан шахруллахи мухаррам». Самый лучший месяц для уразы – это, говорит, месяц Мухаррам, после Рамазана. Рамазан – это фарз. Самый лучший день для уразы, месяц для уразы – это, говорит, Мухаррам. Есть другой хадис, где сказано, что самый лучший месяц – это месяц Шахбан. Где Айша, рады Аллаху анха, говорит, что пророк саллаллаху алейхи никогда не постился столь много, как во время Шахбана. Противоречие. Вот здесь уже начинается противоречие. Как это разъясняется? Возможно, говорит, пророк саллаллаху алейхи узнал о достоинстве месяца Мухаррам в конце своей жизни. А о Шахбане он сказал до этого. И поэтому такое противоречие возникает. Одно другому не мешает. Мы можем держать уразу и в Шахбан, и во время Мухаррам. Кашу маслом не испортишь, правильно? Поэтому можем и так держать, и так держать. То есть для нас это проблемы нет в этом. Проблемы нет. Поэтому, дорогие друзья, пророк саллаллаху алейхи еще продолжает и говорит: «Афдалю саляти ба'даль мактуба салят аль-лейль». И лучший намаз после фарз намаза – это ночные намазы, тахаджуд намазы. Соответственно, мы можем сказать, что хорошо делать в месяц Мухаррам. Держать уразу и читать ночные намазы. Ну и, конечно же, давать садака. Это в любое время, в любую погоду. Давать садака в исламе – это не то, что полезно, нужно, а еще и лечит болезни. Это реально, дорогие друзья, пророк Мухаммад саллаллаху алейхи сказал: лечите свои болезни, давая садака. И когда к людям приходили, к ученым, сахабам приходили люди и говорили, вот один приходил и сказал: у меня, говорит, на лице есть чири, который не заживает, постоянно течет, говорит. Ему посоветовал этот сахаба, сказал, рады Аллаху анху: ты, говорит, выкопай колодец и сделай садака, чтобы люди оттуда пили и пользовались. И тогда, говорит, твоя болезнь пройдет. И действительно так и случилось. Поэтому, если есть какие-то болезни, лечится им тоже таким образом. В эти дни, дорогие друзья, делать полезно, конечно же, все любые благоденствия, которые есть в исламе. Это и ходить в гости, это и давать подарки, и так. И, конечно же, радовать своих детей, потому что же они же радуются по всяким праздникам. По 8 марта, по 23 февраля и по Новому году тоже. И поэтому тоже мы должны говорить, что вот это тоже наш праздник. Пророк саллаллаху алейхи сказал: «Сияму Ашура ахтасибу аля Аллахи юкаффира саната аллати каблаху». Пророк саллаллаху алейхи сказал, что день продержанного уразы во время Мухаррама, Ашура, прощает грехи за год, который ты делал до этого. То есть, если целый год ты делал грехи, один день уразу продержал, зря я это сказал, конечно, сейчас, да? Сейчас сразу же: о, все, альхамдулилля, Ашура продержал, я младенец чистый, дальше буду грешить. Конечно же, речь идет о маленьких грехах. О маленьких грехах, которых мы не знаем. Тот грех, который ты совершил, зная, или же большой грех, это уже все. Он прощается только путем таубы. Нормальный мусульманин
никогда не будет совершать грех, зная, что это грех. Нормальный мусульманин. Поэтому мы все ненормальные, да, получается. Пророк Мухаммад ﷺ говорит, человек, если мусульманин, верующий, будет делать зина, то иман выходит с его тела. Почему? Потому что нельзя наслаждаться грехом, будучи верующим. Нельзя наслаждаться верой и грехом одновременно. Либо ты любишь грех, соответственно, ты уверовал, что это грех халяль, хорошо для тебя, потому что ты получаешь наслаждение. Либо ты верующий, и для тебя это богомерзкий поступок. То же самое люди говорят, я не могу курить. Почему? Потому что тебе нравится это курить. Если бы ты понял, что это мерзко, ты бы бросил. Мы же мерзкие дела не делаем, плохие дела. Говном же никто не мажется, правильно? Тоже люди говорят, я, говорит, это пить не могу бросить. Значит, это ему нравится. Он и веровал в это. Поэтому все зависит от того, наслаждается он грехом или нет. Вот поэтому, дорогие друзья, верующий человек, естественно, будет делать хорошие поступки, и те грехи, которые он делал неосознанно, соответственно, у него будут прощаться путем вот этих хороших дел, путем уразы. Также посланник Аллаха сказал, если я буду жить еще год, я бы продержал Гашура, день Гашура, уразу год. Почему он так сказал? Он сказал, что чтобы мы не относились к этому так легко. Что пророк держал пост Ашура, это же пророк, держал, не держал там, да? То есть он же много чего делал. Также люди говорят. Это говорит о том, что если бы он был жив, он бы это не оставлял. И завещал нам, чтобы мы тоже не оставляли вот эти хороший поступок, сунну пророка, саллаллаху и держали пост месяц Мухаррам. Также мы из истории видим, что мы же сказали, иудеи празднуют этот день, потому что Аллах Субханаху ва Тааля избавил Мусу алейхиссаляма и иудеев от врагов. Из истории Мусы алейхиссалям мы можем для себя очень многое подчеркнуть. Вообще, история Муса алейхиссалям, она посылалась в Мекке, когда мусульманам было очень тяжело. И Аллах Тааля поддерживал мусульман историей Мусы алейхиссалям. Потому что у них была аналогичная ситуация. Они жили в Египте, они были там меньшинство, их притесняли, их просто казнили на улице, за людей не считали, их женщин насиловали. Даже через год что делали? Сказали, был такой приказ, через год казнить любого младенца мужского рода из иудеев. Был такой приказ фараона. Представляете, как они боялись? И в этот год, когда должны были казнить Мусу алейхиссалям, он родился. А в год, когда не казнили детей, родился его брат Харун. Поэтому он спокойно жил, а Мусу алейхиссаляму пришлось скрыть. Что сделала мама Муса алейхиссалям? Поместила его в люльку, маленькую, да, и просто по речке отпустила. И по воле судьбы, по велению Аллаха Субханаху ва Тааля, этот ребенок попал куда? Во дворец самого фараона. Кому угодно, но этот ребенок попал во дворец фараона. И тот человек, который издал приказ убить этого ребенка, сам же воспитывал его. Сам же воспитывал своего же убийцу, дорогие друзья. Понимаете? Этот младенец потом в будущем наказал фараона. Но в детстве, конечно же, Муса алейхиссалям хулиганил. Хулиганил, да? И как-то он обидел фараона. И фараон решил убить этого ребенка. Но жена фараона сказала, это же, говорит, младенец. Он же, говорит, ничего не понимает. Как, говорит, не понимает? Он специально, говорит, это сделал. И тогда жена сказала, поставим перед Муса алейхиссалям уголек, такой горячий, и поставим финик. Если он не смышленый малыш, он выберет уголек и положит в рот. Если он смышленый, как бы разбирается, что такое хорошо, что такое плохо, он возьмет финик. Муса алейхиссалям взял уголек и положил себе в рот. И поэтому некоторые ученые говорят, что у Муса алейхиссалям был дефект речи. И поэтому он говорил, делал, когда дуа говорил,
«Рабби шрах ли садри ва яссир ли амри, вахлю угдатам мин лисани яфкаху каули». Он сказал: «О Аллах, развяжи мой язык, чтобы люди меня понимали». То есть, дай мне красноречие. Некоторые говорили, что это как раз из-за этого. Но Аллах Тааля потом исправил. Мы знаем, что пророки не имели каких-либо дефектов, когда были пророками и когда родились телесные и духовные. Но тем не менее, вот все это мы видим, как Аллах Тааля оберегал Мусу алейхиссаляма. И поэтому верующий, да, и мы берем урок с этого, что Аллах Тааля никогда не бросит верующего человека, не оставит его. Главное, чтобы он не согрешил. А Муса алейхиссалям сделал такой поступок. Проступок, я бы сказал, не грех, это проступок. Он случайно убил египтянина. Он защитил честь своего соплеменника, иудея, и ударил египтянина. Муса алейхиссалям был сильный. Он не рассчитал свою силу. Один раз ударил по щеке, чуть-чуть, и тот умер. И поэтому ему пришлось бежать потом из Египта. И он очень каялся по этому поводу. Это, говорит, шайтан меня сбил, он не хотел этого делать. Другой бы что сказал, да, мусульманин? Я там кафира замочил, там одним ударом, там... О. Он еще на зоне мог сидеть и хвастаться этим, да? Я за дело сижу, ребята там, да. Он каялся. Он каялся. Он просил прощения. «Инни талямту нафси», он говорил, я навредил самому себе. И поэтому он смирился с тем, что был выгнан из города. Но и Аллах Тааля простил его. И снова дал ему все, что он потерял. Он сидел под деревом. Под деревом у него ничего не было. В мгновение ока у него появилась жена, работа, скот, все, что он хотел. Все, что нужно было для жизни. Но почему это появилось? Потому что он пошел на благой поступок, дорогие друзья. Это тоже для нас урок. Не просто все появляется. Если ты хочешь, чтобы жизнь твоя поменялась, нужно делать хорошие поступки. И Муса алейхиссалям тоже, когда увидел, что какие-то люди поят своих овец, свое стадо, две девушки скромные, никак не могли подойти к месту водопоя. И тогда Муса алейхиссалям, он же сильный, встал, помог этим девушкам, напоил их овец, обратно пошел под дерево и сел. И другая девушка уже сразу же пришла, сказала: отец хочет тебя видеть. Отец хочет тебя видеть за то, что ты помог, хорошее дело сделал, он хочет тебя отблагодарить. И эта же девушка намекла своему отцу: это, говорит, хороший парень, сильный, красивый, добрый, может быть, как-нибудь, да, замуж выйду и так далее. И Муса алейхиссалям, почетный кияв, причем кого взять, самого посланника Аллаха, Шуайба алейхиссалям, жена, дочь пророка, он в семье пророка, обеспечен, все, альхамдулилля. В мгновение ока Аллах Тааля никогда не бросает верующих. А про то, как Аллах Тааля спас Мусу алейхиссалям и иудеев от фараона, это уже вообще отдельная история. Муса алейхиссалям просто посохом ударил по морю, море раскрылось. Они прошли, а море поглотило фараона и все его войско. Человек, который считался Богом на земле, который утром восходил, вечером заходил, ему молились как солнцу, он был ребенком, детем солнца, Ра, поглотило море. Он умер позорно. То есть та стихия, которая должна ему подчиняться, его просто убила и поглотила. Он, бедный, даже не мог похорониться в пирамиде, как все фараоны до него. Он просто утонул. И когда этот фараон захотел принять ислам перед смертью, сказать «Ля иляха илlallah Мухаммад Расуллах», Джабраил алейхиссалям спустился на дно моря, взял оттуда глину и запихнул ему в рот. И тогда Аллах Тааля спросил: зачем ты это сделал? Он сказал: если бы он сказал «Ля иляха илlallah», ты бы его простил. А это был залим неверующий. Он заслуживает наказания. Поэтому, дорогие друзья, кто идет против Аллаха, он даже перед смертью не властен над своим языком, не говоря уже обо всем остальном. Вот это победа верующих над неверующими, или же победа добра над злом. Поэтому никогда не стоит отчаиваться, разочаровываться. Надо держаться прямого пути, делать благие дела, и Аллах Субханаху ва Тааля всегда нам поможет.
всегда нам поможет. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم والدعاء